Сонсы сеніші біз бұл китапны ауыл халқы белән бергеләп яздык. Монда һәр кемнең ниндидә булса хезмәте төрле. Әлбәттә, мин авыл китабын язарга дип хыялланган идем. Ничектер вакыт югыга сылтау итеп бу эшләнмәде. Бәлки инде менә шулай вакыты да җитмәгән булгандыр. Бу минем өчен бик зур вакыйга дип әйтсәм булды китап язу. Чөнки мин шушында туып яшәп бик күп нәрсәне белмәгәнмен икән. Менә авылдашларым белән аралаша башлагач, исәлекләрне укый башлагач, мин шундый күп әйбер белдем, үземнең элек белмәгәнемә бик каты борчылдым, чөнки мин белергә тиеш кебек идем. Мин хәтта менә ышанасызмы юкмы, элекке бабайларны күреп, төшләремдә дә күрдем хәтта. Бу кемнәр икән, бу нинди нигез булды икән дип хәтта кешеләрдән сорап та йөрдем, хәтта без ул нигездә дә кем яшәгәнен дә ачыкладык. Менә хәтта шундый сәер хәлләр булды.